Hayırlı gün, hürmetli tamашaçılarımız. Исәнмесез, кадерле телевизор караучылар. Эфирда манзара тапшыруының 18 май дүшәмбе чыгарылышы. Май ортасы табигатның яшеллеккә төренгән чәчәкле күркәм вакыты җитте. Шушы хозурлык күңелләргә дә ямыстасын. Май айының 18-е хижри ел исәбе буенча Рамазан айының 25-нче көне ураза төгәлләнергә нибары 6 көн вакыт калып бара. Гамәл гыйбадәтләребез, уразаларыбыз иншалла кабул булсын иде. Ул безнең дәвәтен әйткән сүзе булган, инде кешене йомыштан барып чыгарсаң, җомах юлына кире барырсың дип әйткән сүзләрен яны безгә еш кабатлап тора. Безнең эрага кадәр 3нче гасырда Шри-Ланкада эленә тирәлекне һәм кыргый табигатны саклау буенча беренче закон кабул ителә. Бүген без тавык рулетен ясыйбыз. Аның эшлеге өчен шпинат, сыр алабыз, гарнир өчен карабудай ананнан тыкмаш, яшелчәләр. Бүген халыкара музейлар көне. Әлеге бәйрәм инде 40 елдан артык үткәрелә. Һәм аны елдан-ел кызыклырак итеп оештыралар. Быел хәлләр әлбәттә бераз башкачарак. Күп чаралар онлайн форматка күчте. Һәм без дә сезгә бәйрәм уңайыннан Казанның кайбер үзенчәлекле музейларына онлайн экскурсия тәкъдим итәбез. Татарстанның халык язучысы Шәүкәт Абигалиев булай дип язып калдырган: "Өлкән кеше үз тормышының озынрак ягына, үткәннәргә ешрак кайта, күбрәк, озаграк урап йөри." Шуннан да адәм баласына үткәннәргә борылып карау ул бик тә хас, бигрәк тә гомер уртасына җиткәчтер. Әнә шуңа күрә дә музейлар безгә һәр чак ярдәмгә килә. Татарстан башкаласы музейлар буенча сәяхәт итү өчен популяр 10 шәһәр исемлегенә кергән. Барыбызга яхшы таныш Казан Кремле, Республиканың милли музее, сынлы сәнгать музее, язучылар хөрмәтенә ачылган күп санлы музейларга Казан халкы гына түгел, республика кунаклары да яратып йөри. Бүген кайбер үзенчәлекле музейларга сәяхәткә чакырам. Әле озак вакыт үтмәгән, әмма инде сагындырырга өлгергән 70-80 елларга кайтасыгыз килсәм, социалистик көнкүреш музеена юл тотыгыз. Монда СССР исемен горур йөртүче күп милләтле илнең ничек яшәгәнен экспонатлар сөйләп бирәчәк. Музей өчен бинада очраклы рәвештә сайланылмаган, монда 200 квадрат метрлы коммуналь квартира. Габдулла Тукай урамында кызыклы фән һәм техника йорты барлыгын белә идегезме? Интерактив фән үзәгендә балаларга гына түгел, сезгә дә кызык булачак. Монда техника, механика, оптика һәм башка фәннәрне өйрәнеп була. Фән менә шундый булырга тиеш тә инде. Кызыклы, мавыктыргыч, аңлаешлы. Үзенчәлекле фото яратучыларга иллюзиялар музее һәм великан йортына килергә киңәш итәм. Монда сез үзегезне лилипут итеп хис итәчәксез. Зур урындыклар, гигант кастрюльләр, шкаф хәтле язу дәфтәре. Музей өчен да тәэсир итәрлек. Бигрәк тә балаларга кызык булачак. Күпләр инде бу музейда булырга өлгергәндер. Анда бик тәмле шәкшәк белән сыйлар, хуш исле чәй эчерәләр. Чөнки бу шәкшәк музее. Париж коммунасы урамында урнашкан музей әле күптән түгел генә ачылды. Әмма инде күп кенә туристларны җәлеп итәргә өлгерде. Тагын бер бик кызыклы музей Казан Федераль университеты бинасында урнашкан. Ул Эверсман исемендәге зоологик музей. Монда амфибия төрләреннән алып кыргый үгезләргә кадәр бар. Шулай ук кызыл китапка кертелгән төрле хайваннар, җәнлекләр белән танышырга мөмкин. Изоляциядан чыгуның чираттагы этабында паркларда йөрергә рөхсәт бирелде. Битлек киеп булса да саф һава суларга, спорт белән шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Хәзер инде паркларда чаңгы таягы тотып йөрүчеләрне күргәч, берәү дә гаҗәпләнми. Моның сәламәтлек өчен бик файдалы Скандинавия йөреше икәнен беләбез. Шуннан да шулай, Гөлназ, мен моны үземнең тәҗрибәмнән дә чыгып әйтә алам, бик нык көч куярга да кирәк түгел. Икенчедән, саф һава сулыйсың, аннан кәеф тә күтәрелә. Ә бит инде төп максат шушы. Югары Сланның картлар йортында тәрбияләнүчеләр дә таякларны тотып бик кыш кына Скандинавия йөрешенә чыгалар икән. Ә бит кайчандыр бу Скандинавия йөрешен чаңгычылар кар беткәч тренировкаларын дәвам итү өчен уйлап тапкан булган.
Шәһәр урамнарында еш кына таякка таянып йөргән әби-бабайларны очратырга мөмкин. Юк, алар билләре авыртудан түгел, ә киресенчә, билләре авыртмасын дип хәрәкәтләнүчеләр. Скандинавия йөреше хакында ишеткәнегез бардыр. Кызганыч, күбесенчә әлеге спорт түре белән өлкәннәр шөгыльләнә. Яшьләрне очрату кыен. Ә бит әлеге йөрү вакытында 90% мускул хәрәкәтләнә. Это снижение веса, потом снижение давления артериального. Скандинавия йөреше тән авырлыгын киметергә, кан басымы һәм шикәр авыруларыннан интегүчеләргә ярдәм итә. Чыдамлылык арта, чөнки кимендә 5 чакрым юл үтәбез. Башланганда 40 минутка 3 чакрым үтәргә киңәш итәм. Шул ук вакытта су эшене онытмаска кирәк. Шөгыльләнә башлаганчы табиб белән киңәшләшү мөһим, чөнки гипертония, кан басымы югары булган кешеләргә бик үк киңәш ителми. 1940 елларда Финляндиянең профессиональ чаңгычлары җәй айларында да үзләрен формада тотар өчен әлеге спорт түрен уйлап чыгаралар. Әмма чаңгы таягы белән Скандинавия йөрешене көн бутарга ярамый. Аның берничә махсус җайланмасы бар. Здесь материал, стекловое окно. Здесь алюминий. Таякның башы безгә таба карап торырга тиеш. Аның озынлыгын да буйга туры китереп алырга кирәк. Мәсәлән, буй озынлыгы 160 см булса, таяк 110 см булырга тиеш. Төрләренә килсәк, биредә мәсәлән пыяла сүз, алюминий, карбонлылар бар. Алар иң яхшылары. Яртылаш пыяла сүз, яртылаш карбонлыны алырга мөмкин. Скандинавия йөреше белән яңа гына шөгыльләнә башлаганнар өчен нәкъ менә шул соңгысын алырга киңәш итәм. Ә хәзер күнекмәләргә күчик, ләкин аңа кадәр мускулларны язып алу зарур. Чтобы у нас оно разогрелось, вот эти мышцы запястья. Скандинавия йөреше вакытында таякка таянып хәрәкәт итәбез. Шуңа күрә кул имгәнмәсен өчен беләзекне язырга кирәк, бигрәк тә салкын вакытта. Амплитуда движений где-то 45 градусов. Вот. Кул белән аяк арасында хәрәкәт амплитудасы 45 градус булырга тиеш. Не очень хорошо, так сказать. У меня палки. Игътибар иткән булсагыз, йөргәндә кайбер кыенлыклар туа, ә бу таякның иркен рәвештә булуына кул яхшылап кысылып бетмәгәнгә бәйле. Дөрес кысылган вакытта таякны артка юнәлткәч, ул ян якка очмый. Читтән карап торганда бик җиңел тоелган Скандинавия йөреше җитди әзерлек сорый булып чыкты. Димәк, ныгытып шөгыльләнә башлаганчы иренәсе әле. Кытайда ул яшелчә дип санала. Италия рестораннарында аның чәчәгеннән деликатеслар әзерлиләр. Кайбер төрләренең тамырында каучук бар, алардан резина җитештерергә мөмкин. Сабагын сындырганда бүленеп чыккан сокны бал корты чаккан урынга сөртсәң, шешне киметә сызлауны баса диләр. Чәчәгенә карап якынча вакытны билгеләргә мөмкин. Россиянең урта киңлекләрендә иртәнге сәгать 6-да ачыла, эшләр тирәсендә ябыла имеш. Тикшереп карарга теләсәгез, исемендә әйтик, бу хикмәтле үсемлек тузганак була. Җәй җитәрәк ул инде әби чәченә әйләнә. Гөлназ, мин аны менә ни өчендер язның беренче чәчәге дип кабул итәм, чөнки без күргән иң беренче чәчәк ул әлбәттә шушы тузганакның сары чәчәге. Умырзая беренче чәчәк ата диләр, ләкин без инде табигатьне әйбәт белмәү сәбәпле умырзаяны күргәнебез юк. Тузганак көннәр җылыту белән бөтен дөньяны сап-сары иттереп каплап ала. Кичкенә чагында без кызлар анадан матур тәкыялар өреп киеп йөрибез. Аяк астында гына үсеп утыручы шушындый матур чәчәкләрнең файдалы үзлекләрен белмибез дә. Анардан төрле салатлар, кайнатмалар да ясарга мөмкин. Урманнарда, аланнарда үсүче дары үләннәре, яшел тылсымчылар, борынгы заманнардан бирле кешеләрне дәвалаганнар, көч биргәннәр. Аяк астында никадәр кыйммәтле дары үләннәре үскәнен мөгаен күпләр белеп тә бетермидер. Тузганак тамыры, ашказаны ишәк авырулары вакытында, шулай ук аппетитны көчәйтүче, аш кайнатуны яхшыртучы чара буларак кулланыла. Болгария табиблары аны анемия, атеросклероз, тире авыруларыннан дәвалауда файдаланалар.
Тузганак чәчәкләренең бөреләрен җыеп маринадларга һәм шулай ук төрле винегретларга өстәргә мөмкин. Чәчәкләреннән әзерләнгән кайнатма да тел йотарлык тәмле килеп чыга. Яз көне җыелган яшь яфракларны салат рәвешендә куллану организмны витаминнарга, минераль тозларга, тимерлегә, фосфорга, кальцийга баета. Biz kızım bilen bugün irten тұрып tuzganak жидік. Barığız da bilesizler, tuzganak büyük de faydalı. Ул артерия давленияларына, югары артерия давленияларына рәтлей, йөрәккә файдалы, кан тамырларына файдалы. Һәм без кызым белән бүген tuzganak вареньесі пешерәбез. Безнең суыбыз кайнап чыкты. Без кайнар суга үзебезнең tuzganaкларыбызны 10 минутка салабыз. Ул үзенең тәмен бирәчәк. Хәзер без tuzganaкларны менә шулай аерым савытка салабыз. Ул безнең кайнап чыкты. Хәзер шу суга без хәзер бал агызабыз. Шунда ук лимон сугын сыгабыз. Неле кызым булыш әле миңа? Патрак. Лимон сыккач ул безнең шундай матур төскә әйләнә һәм хуш исле була. Витаминнарга бик тә бай булган кайнатмабыз әзер. Менә шундый тәмле, хуш исле. Şeyləriniz təmli bulsun. Рамазан айының инде 25-нче көненә җиттек. Бу көннәрдә фитр садакасы бирелә. Ул ни өчен бирелә, аның асылы нәрсәдә? Бу хакта Илфар хәзрәт Хәсәнов вәгазеннән белербез. Сүзне аңа бирик. Димәк, ай кардәшләрем, әгәр берәү бәндәчлек аркасында без барыбыз да кеше. Шушы фани дөньяда яшәгәндә ураза хәлендә бер ялгышлык эшләсә, уразаны бозмый торган, ләкин әҗрен юкка чыгара торган. Бер шундый гамәл кылса, шушы фитр садакабыз уразабызны саклый икән. Аның әҗрен саклый икән. Беренче максат шул. Икенчесе, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтүенчә, ва ту'матан лил масакин. Мискиннәрне, фақирләрне ризыкландыру өчен. Ике мәгънә. Беренчесе, уразабызның әҗрен сакларга булса, икенче мәгънәсе безнең янәшәдә яшәгән мискиннәргә, мохтаҗларга ярдәм итү өчен. Азиз кардәшләрем, ислам диненең бөтен әмерләре, Аллаһ Раббыбызның бөтен боерыклары шушы кешеләргә файда китерү өчен юнәлтелгән. Ураза булсынмы, намазыбыз булсынмы, хәтта шушы Рамазан шәриф айында бирелә торган фитр садакасының максаты да ул кешеләргә ярдәм итү өчен билгеләнгән. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләре тарафыннан, ай кардәшләрем, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям фитр садакасының урынын үзе билгеләде. Бай кешеләргә түгел, мискиннәргә, мохтаҗларга диде. Аларның хакы икәнлеген безгә ту'матан лил масакин дип Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям җиткерде. Мискиннәрне, фақирләрне ашату өчен, аларга ярдәм итү өчен дип безгә хәбәр кылды. Һәм шулай ук Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләре булай ди: "Фаман аддаха qabla as-salat ay salat al-eid fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da as-salat fahiya sadaqatun min as-sadaqat." Раваху Абу Дауд. Әгәр берәү шушы фитр садакасын гайд намазына кадәр биреп
өлгерсә, димәк Аллаһы Таала аны кабул итте ди. Башка мәзһәбләрдә буны Рамазан шәриф айының закаты дип атыйлар. Әмма безнең Ханафи мәзһәбендә бу ваҗиб садакалардан, ягъни тиешле садакалардан тора. Ягъни әгәр без шушы фитр садакабызны гайд намазына кадәр тапшырырга өлгерсәк, димәк бу кабул ваҗиб булган садакалардандыр. Ләкин инде башка бер кеше гайд намазына, ураза гайд намазына кадәр шушы садакасын бирергә, фитр садакасын бирергә өлгермәсә, димәк ул фитр садакадан китми. Ул гади садакалардан гына булачак һәм фитр садакасы булып бармаячак дип Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләре аны безгә кисәтеп куйды. Кемгә бирергә тиешле бу фитр садакасын? Барча гаилә агзалары өчен, ай кардәшләрем. Барча гаилә агзалары өчен. Хәтта шушы Рамазан шәриф айында яңа бер сабый дөньяга килсә, аның өчен дә бирү тиешле. Аллаһ Раббыбыз шушы фитр садакаларыбызны үзе ризалыгы өчен тапшырырга, һәр барчаларыбызга да ярдәмче булса иде. Яна Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләре әйткән: "Сауму Рамадан муаллакун байна as-сама'i wal-ard, ва ла юрфa'у илля би закатил фитр." Тоткан ураза, кешенең, адам баласының тоткан уразасы Аллаһ Раббыбызга ирешмичә җир белән күк арасында торыр. Ләкин биргән фитр садакагыз хөрмәтенә генә шушы тоткан уразагыз Аллаһы Тәгаләгә аша диде. Ягъни Раббыбыз Аллаһы Тәгалә аны кабул итә. Хөрмәтле кардәшләрем, менә шушы Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләре безгә өйрәткән, җиткергән шушы гамәлгә игътибарлы булсак иде. Кызганыч, хәтта үзләрен мөселман дип атаучылар арасында да шушы гамәлне, фитр садакасының күләмен, аның бәһәсен аңламаучылар бениһая күп. Кара инде каян уйлап чыгарылган нәрсә инде бу? Бу муллалар бигрәк тә аздылар, инде садаканы хәзер сорап ала башладылар бит дип, наданлыклары аркасында кешеләр ташланалар. Бу наданлык моны. Фитр садакасының күләмен аны бер мулла да билгеләмәде. Аны Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләре билгеләде. Һәм бу фитр садакасы тиешле ваҗиб булган садакалардандыр. Аны нәфил садакалары белән буталарга ярамый. Әйе, динебездә әйтелгән нәфил садакасы бар. Кеше үз теләге, үз ихтияры белән бирә торган нәфил садакасы. Менә бу садаканы биргәндә уң кулың биргәнен сул кулың күрмәсен дип Расулуллаһ саллаллаху алейхи ва саллям әйтте. Һәм мондый нәфил садакаларны биргәндә дә бирүче күпме генә бирүенә карамастан әсене бирергә тиешле. Шушы садаканы алучы күпме генә теге кеше бирүенә карамастан күпсенеп алырга тиешле. Әмма бар башка төрле садакалар, ул да булса закат. Закат ул 40тан бер өлеш. Ул билгеләнде. Яна шулай гышыр садакасы бар, уннан бире. Яна газиз кардәшләрем, фитр садакасы бар, ул са микъдарыннан саналына. Са микъдарыннан саналынып, уртача бәясе чыгарылып, аны динья нәзарәте карамагында булган гуләмәләр шурасы шул сумманы, шул бәһәне безгә җиткерәләр. Һәм яна шуны аңлагыз. Ул фитр садакасы әйтеп китүемчә бай кешеләргә бирелми. Фақир, мөхтаҗларга, безнең ярдәмебезгә мөхтаҗ булучыларга бирелә. Ул аларның хакы булып тора. Шуңа күрә Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям безгә аңлатты. Ике мәгънәсе бар. Беренчесе, уразабызның әҗерен, уразабызның савабын саклау өчен булса, икенче максаты
фақирләргә, мискиннәргә ярдәм күрсәтү нияте белән. Шушы гамәлгә игътибарлы булсак иде. Азиз кардәшләрем, нинди дә булса бер аңлаешсызлык килеп чыкса, Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең сайтына кіріп әйеме шулай ук Дарул Ифта дигән колл-центрга мөрәҗәгать итеп, сезне борчыган сорауларны җиткерә аласыз. Ләкин белмичә, шушы фитр садақасының мәгънәсен аңлап бетермичә, кирәкмәгән сүзләрне динебезне белмәүчеләр һәм динебезне аңламаучыларга кирәкмәгән сүзләрне йөртмәсәк иде, таратмасак иде. Чөнки ураза тотучы кайбер кеше дә кара инде каян чыккан нәрсә бу дип ризасызлык күрсәтеп, аңламыйча шушы сорауның мәгънәсен, шушы мәсьәләнең мәгънәсен аңламыйча, кирәкмәгән сүзләр әйтеп, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтеннән мәхрүм булу ихтимал. Шушы сүзләрдән саклансак иде. Әгәр дә сорауларыбыз була икән, гыйлем ияләренә мөрәҗәгать итеп, шушы сорауларыбызга җавапларны алардан эзләсәк иде. Шушы Рамазан шәриф айы буе кылган гыйбадәтләребезне Аллаһ кимчелексез дип кабул итсен. Фитр садакаларыбызны да Аллаһ Раббыбыз тиешле урыннарга тапшырырга безгә үзе ярдәмче булса иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Изоляциядан чыгып, СМС рөхсәт алып тормыйча, барасы җиреңә иркенләп барырга мөмкинлек бирелсә дә, уяулыкны онытмыйк. Ишектән атлап чыкканда битлек кияргә онытмыйк, чөнки лифт, подъезд, урам, парк, транспорт кибетләрдә һәм башка җәмәгать урыннарында ансыз йөргән өчен штраф түләргә туры килүе ихтимал. Моннан тыш, кибет, җәмәгать транспорты, таксида ялан кул йөрергә ярамый, бияләй киелгән булырга тиеш. Буларны истә тотсак иде. Хәзер инде глобализация заманында дөньяның кайсы авылы, кайсы шәһәренең кайсы почмагында ниләр булганын без көне сәгате белән социаль челтәрләрдән белә алабыз. Шулай да дөньяның кызыклы яңалыклары белән танышу ул һәр вакыт мавыктыра. Иранда яшәүче Фатима Хамами Насрабадиның гәүдәсенең 85% хәрәкәтләнми. Ләкин бу аңа аяк бармаклары белән рәсем ясарга комачауламый. Фатиманың әнисе Зохра Арбаби әйтүенчә, нарасые туган вакытта 10 минут чамасы кислород кытлыгы кичергән һәм шул сәбәп баланы гомерлеккә гарип иткән. Әти әнисе Фатиманың сәнгать белән мавыгуын үсмер чагында күреп ала һәм аңа махсус белем бирергә була. Ике остаз кызның өенә килеп дәресләр бирә. Минем хыялым үземнең сәнгать галереясын булдыру. Бу минем төп максатым. Хәзер инде Фатимага 31 яшь, ул портретлар ясарга да өйрәнгән. Уң аягының ике бармагы арасына карандаш кыстырып, ул танылган футболистлар Лионель Месси һәм Криштиану Роналду рәсемендә иҗат иткән. Боливияның Ла-Пас шәһәрендә яшәүче сынлы сәнгать укытучысы Хорхе Вилларуэль карантинда дәресләрне кызыклы итеп үткәрергә тырыша. Укучылар төшенкелеккә бирелмәсен өчен ул онлайн дәресләрне супер батырлар костюмы киеп алып бара. Үрмәкүч кеше, тимер кеше, Бэтмен образларын тәрбияви алым буларак куллана. Супергерой мисалы ярдәмендә мәктәп балалары үзләрен икенче төрле тота башлый. Табак савыт юуда батырлык бит. Алар хәзер урын җирен, иләрен җыярга, идән себерергә юарга өйрәнә. Ул эшләрне уен аша үзләштерәләр. Бу миңа бик ошый. COVID-19 таралуы аркасында күп кенә мәктәпләр ябылса да, онлайн кушымталар ярдәмендә дәресләр әле дә үткәрелә. Димәк, балалар артта калмаячак. Казанның әлеге күркәм урынын заманында Казан Швейцариясы дип атап йөрткәннәр. Сүз әлбәттә Максим Горький исемендәге мәдәният һәм ял паркы турында бара. Һәм безгә дә балачактан таныш әлеге парк хакында тулырак хезмәттәшебез Лилия Гыйззатуллина сөйләр. Хәзер манзарада республикабызның 100 еллыгына багышланган сәхифә.
Исәнмесез, бүген инде халыкның 3нче гасыр яратып ял итә торган урынны Горький исемендәге мәдәният һәм ял паркына юл алырбыз. Паркның тарихы 19 гасырның 70нче елларында башлана. Бу урын ул елларда шәһәрчеге була. Үзенчәлекле ландшафт, урман белән капланган калкулыклар 19 гасыр башында әлеге урынны рус Швейцариясе дип атауга сәбәпче була. Казан байлары зиннәтле йортларын нәкъ менә бу тирәдә төзергә тырышкан. Совет заманында паркларга прозаик исемнәр бирү популярлаша. Рус Швейцариясе Максим Горький исемендәге үзәк мәдәният һәм ял паркына әйләнә. 1936 елны паркта зур төзекләндерү эшләре башкарыла. Чәчәк клумбалар ясала, юллар салына, скамеялар куела. Гипстан ясалган скульптуралар барлыкка килә. Иске Казан һәр вакыт шәһәр бакчалары белән дан тоткан. Совет заманында шәһәрне яшелләндерүгә игътибар аеруча зур булган. Ул вакытларда яшел театрдагы концертларыннан, баш әйләнгәнче сюрприз һәм шайтан тәгәрмәшендә алтынуларынан, сау һавада шахмат уйнауларынан бәйрәм кичләрен совет кешеләре яхшы хәтерлидер. Бу елларда парк территориясендә җәйге эстрада, ял базасы, бакалы фонтан, картинг ташли. Парк аркылы Казансу елга яры буендагы кымлыкка да чыгып булган. Әсир немецлар тарафыннан төзелгән агач кинотеатрда Горький паркында урнашкан була. Әмма 2000 елда Миллениум күпере төзелү сәбәпле Горький паркы кечерәя. Аттракционнар да эшләүдән туктый. Бу елларда парк бик нык искерә. Бары 2014 елга төзекләндерүдән соң гына яңа матур төсмер ала. Монда 1000нән артык агач үсентесе утыртыла. Ярларны тоташтырып күперләр сузыла. Юллар һәм аллеялар ясала. Зур музыкаль фонтан барлыкка килә. Актив ял сөючеләр өчен дә шартлар тудырыла. Өстәл теннисы уйнарга, прокатка велосипед, самокат, роликлар, ә кышын чана чаңгылар алырга була. Хәзер һава торышы турында мәгълүмат. Шымырт һәм алмага чәчәк атканда һәр вакыт салкыннар көтелә ди халык сынамышы. Бу елда искәрмә түгел. Көннәр бераз суыта. Уртача температура 16-17 градусын тәшкил итәчәк. Урыны белән яңгыр явырга мөмкин. Әлеге мәгълүмат Яндекс һава торышы интернет порталыннан алынды. Мин сез белән саубуллашам, исән-имин булыгыз. Тапшырыбызның чираттагы сәхифәсе күренекле рәссам Александр Иншаковның остаханәсенә чакыра. Сәнгать сөючеләргә ул пейзаж һәм натюрмортлар остасы буларак билгеле. Казан сәнгать училищесында һәм рәсем мәктәпләрендә укытып чыгарган укучылары өчен ул үрнәк алырлык остаз. 70тән узган рәссамның мольберт каршына басмаган көне юк. Мастер-класслар үткәрергә дә вакыт таба. Аның картиналарында сулыш бар сыман. Пейзажларында көзен, язын, карашны дым тарта. Гомумән, рамнарда фасыл тәрәзәләре ачыла сыман. Мең төсмере белән. Гүя диварда дөньяга тәрәзәләр. Рәссам Александр Иншаков дөньясына. Конечно, мне пишут, что ваши пейзажи немножко грустные такие. Еш кына сезнең пейзажлар сагышлы дип язалар ди Александр Федорович. Ну, я говорю, да, может быть, у нас такая природа, она более сдержанная, не такая там, как в южных краях, красочная, там все горит, все звенит. Сәнгать мәктәбендә 13-14 яшьтән генә укый башлый ул. Әмма шул көннән бирле кулыннан кыл каләмен төшерми. Институтны бетереп эшли башлагач та көн саен бер этюд ясарга дип үзенә сүз бирә. Сүзендә тора: хәзер картиналарында төсләрнең бер-берсен яратып кушылуы, шул төсмерләрнең бездән нечкә тоемлауны уятуы рәссамның әнә шул күп еллык хезмәтенең нәтиҗәседе. Это Бирюли такая, да? И вот я там много раз ходил туда-сюда, там
Білу дөньяға қарашны да өзгәртә. Бу картиналарны тойган кеше дөньяны ак белән кара дип кенә күрми инде. Паустовский да әсәрләрендә төсләрне кулланырга рәссамнар өйрәтте дигән икән. Вот он как пишет, там иду я в сосновый бор, и солнцем пронизанные стволы, как детские ладошки просвечивают солнышко. Я думаю, как здорово, то художник может увидеть это, да? Вот оказывается, он вот художник это все подметил, они его научили. Дөнья матур диясе килә. Александр Федорович белән күрешкәннән соң, аның картиналарын күргәннән соң, тынып, дөньяга тагын бер күз саласы килә. Табиғатның күркәм чыры безне урманнарға, кырларга тарта. Табиблар дөньягызны онтып йөрмәгез, талпаннардан, йыланнардан сак булыгыз дип киңәш итсә, риваятлар шүрәле сукмагына чыга күрмәгез, кытыклап утыру ихтимал дип кисәтә. Борынгылар әйтүенчә, урманда әлеге җан иясенә тап булсаң, аның кытыклауыннан исән калу өчен ничек тә үзен алдарга кирәк икән. Мәсәлән, әгәр су алган булсаң, аны үз өстеңә сибәргә мөмкин. Чөнки шүрәле суны яратмый, юеш киемле кешеләргә тими имеш. Менә бит. Тагын шунысы да бар. Безнең мифологиядә мифик затларның исемнәрен санап чыгуына да күп вакыт алыр иде. Зәнки баба, Хутби хуҗа, Гамбәр ана, Гаип ирәннәр, Су анасы, Абзар иясе, Йорт иясе, ияләренең тулы бер пантеонын Әхсан абый Фәтхетдинов инде үзенең рәсемнәрендә мәңгеләштерде. Илдар, менә син Су анасына кадәр санаганнарның исемнәрен дөресен әйткәндә беренче тапкыр ишеттем. Нинди икәннәрен, кайда яшәгәннәрен күз алдына китерергә дә куркам. Сюжет барганда аңлатырмын. Әйе. Албасты, ялмавыз, дүйю пәрие. Бу мифик образлар бер-берсеннән нәрсәсе белән аерыла? Әллә искә төшермәүең хәерле дисезме? Татар мифлары турындагы китапта бу хакта тәфсилләп язылган. Автор төзүчесе Галимҗан Гыйльманов. Татар мифологиясе вәкилләре тәфтишләп тасвирланган монда. Аннары Галимҗан ага әкияткә дә кертеп җибәргән үзләрен. Фәнни ягымның Нәқи Сәнбәт һәм Яков Кобылов дигән галимнәрнең аңлатмасына нигезләнә. Ягъни менә мәсәлән безнең күп мифология геройлар, анда үй иясе, бичура, Су анасы, Албасты, Убыр, Ялмавыз, Үрәк, Дию, алар безгә күп бит инде. Алар турында тәгаен мәгълүмат юк диярлек. Менә шуның фәнни аңлатмасы шушы галимнәр биргән. Аның кыскача гына аңлатмасы бар. Һәм шуңа истеп Галимҗан Гыйльманов инде шуның нигезендә әкиятләр тудырды. Китап татар һәм рус телендә. Инглизчә аңлатмалар да бар. Китапны төрле рәссамнар бизәгән. Шулай да Фәридә Харрасова рәсемнәре күпчелек икән. Нинди дә булса курку хисе бар икән балада, әмма үскән вакыт тәрбия алган вакытта ул курку объектлар турында сөйләшергә кирәк бала белән. Аны яшереп калырга түгел. Һәм шул курку объектының күрсәтеп, аның турында күбрәк мәгълүмат бирергә, ягъни мәсәлән, монда без менә шүрәләне беләбез инде, ул кытыклап үтергән дип антопка язып калдырган, әмма ул урман иясенә мақсат вазифасы булган, ул да булса урманны саклау. Мифларда булай бер бар, ул балтасын урлап китә кемнеңдер анда, яки атын куып алып китә. Бу шул урманны саклау өчен. Китапның атамасында балаларга дигән сүз булса да, бу теләсә кемне кызыксындырырлык. Без үсә дип кенә шүрәле урманыннан китеп бармый бит инде. Йорт иясе дә кашыклар белән уйнап йөрүдән туктамый. Димәк, мифлар безнең бала чакта гына түгел, бүген дә дәвам итә. Исегезгә төшерәбез бүген халыкара музейлар көне. Хәзер мирасханәләр тарих белән кызыксынган өлкәннәр өчен генә түгел, нәниләр өчен дә кызыклы күргәзмәләр, бәйрәмнәр оештыра. Сабыйларны кичкенәдән музейларга йөртүнең тәрбияви йогынтысы хакында без Балампа Галмам сәхифәсеннән белербез. Чыннан да үзегез өчен шактый гына кызыклы киңәшләр дә ишетерсез. Музей ул беренче чиратта тәрбия учагы.
Халыкның рухи байлыгын, онытыла барган традицияларыбызны балаларга җиткерүдә музейларның роле бик зур. Алар матди һәм рухи мирасыбызны барлау белән бер рәттән укыту, тәрбия эшенә дә ярдәм итә. Шуңа да балалар белән музейларга бару файдага. Бүгенге көндә музейлар онлайн форматта эшли. Балаларга да, олыларга да яраклы һәм файдалы программалар тәкъдим итәләр. Безнең музейларыбыз бөтенесе атна буенча шушы бәйрәмгә багышлап төрле чаралар үткәрде. Әлбәттә, быел да алар онлайн режимда үтте, интернет платформаларыбызда. 16 майда без катнаштык музейлар төнендә. Төрле чаралар үткәрдек. Әлбәттә, алар бөтенесе балалар өчен һәм яшьләргә багышланды, адресланды. Шулар өчен кызыклы булыр өчен без төрле жанрларда, төрле темаларда чаралар үткәрдек. Баштарак бик теләмигенә йөрсәләр, хәзер инде яраталар. Үзләренә бик күп файдалы һәм кирәкле мәгълүматларны үзләштерәләр ди ике бала әнисе Эльвира Музафарова. Без беренче тапкыр Татарстанның милли музеена барган идек ике балабыз белән. Тарихны өйрәнү өчен, үткәннәрне барлау өчен менә дигән урын. Өстәвенә хәзер заманча музейлар барысында балаларның мәнфәгатьләрен истә тотып эшләнгән, барысында заманча эшләнгән интерактив такталар да бар һәм экспонатлар да күп нәрсә турында сөйли. Бигрәк тә балаларга ачык һавадагы музейлар ошый. Анда нәрсә дисәң дә экспонатларны тотып карарга була бит инде. Хәзер шушы пандемия шартларында изоляция режимында музейларга бик йөреп булмый, ләкин шуңа да карамастан бер уңай ягы бар. Музейларга онлайн рәвештә сәяхәт кылырга була. Һәм Татарстанга түгел, хәтта чит төбәктәге, чит илдәге музейларны да онлайн режимда карарга мөмкин. Халкыбызның матди һәм рухи мирасын туплаган музей заллары иң борынгы дәверләрдән алып хәзерге көнгә кадәр тарихны күрсәтүне туп берүч итеп куя. Һәр музейның үз язмышы, үз йөзе, үз тематикасы бар. Кызыксынуларына карап, балаларны үзләре яратып кабул итә торган музейларга йөртегез, онлайн рәвештә генә булса да. Балалар белән бергә музейларга йөрүнең психологик яктан зур файдасы бар. Яңа кичерешләр, яхшы кәеф, иҗади хыял үстерү. Гаиләдәге мөнәсәбәтләрне дә җылыта бу ял төре. Бары тик берничә кагыйдәне генә истә тотыгыз. Беренчесе, баланың яшен исәпкә алыгыз. Кечкенәләр тиз ара һәм аларга уен, хәрәкәт кирәк. Икенчесе, баланың кызыксынуларын белегез, аларга таяныгыз. Өченчесе, балага кая барасыгызны, нәрсә күрәсегезне алдан әйтегез, аңлатыгыз. Һәм дүртенчесе, йомгаклagыз, аралашыгыз. Музейларга йөрү, музейга бару сезгә бер матур истәлек булып калсын. Музейлар балада патриотик хисләр тәрбияләргә, үз халкыңның тарихын белергә, тәртипкә, дөрес фикер йөртергә өйрәтә. Шунлыктан балалар белән музейларга йөрүне гадәткә кертегез. Тарихка күз салсак, шактый күп кешеләрнең гомерен үзгән ил кизүләр, ягъни эпидемияләрнең еш булып торганын күрербез. Халкыбызның телендә хәтта мур кыргыры дигән бәддуга да бар. Бу инде кешегә иң начар теләкләрнең берсе, Алла сакласын. Тарихка кереп калачак һәм шундый эпидемияларның берсе без яшәгән чорга туры килде. Ул да булса, хәзерге вакытта бөтен планетаны чорнап алган коронавирус пандемиясе. Һәм аннан югалтулар саны элеккеләреннән артык булмас дигән өметтә калыйк. Исән-сау булып барабызда. Без тарихның сугышлар, революцияләр буларак язылганына күнеккән. Әмма еш кына тарихны төрле авырулар, эпидемияләр язган, үзенчә борган, үзгәрткән. Тарихта билгеле беренче зур эпидемия император Марк Аврелий исемен йөртә, чөнки ул хакимлек иткәндә килеп чыга. Икенче гасыр бу. Түгел генә нинди авыру булганын хәзер дә әйтә алмыйлар. Я чәчәк, я кызамык дигән фикер бар. 5 миллионлап чамасы кеше үлә. Рим буш диярлек кала. Икътисад түбәнгә тәгәри, хаос башлана. Империяның алтын чоры шуның белән тәмамлана. 6-нчы гасыр уртасында Көнчыгыш Рим империясендәге халыкны бубон чумасы, ягъни кара үлем эпидемиясе кыра. Мисырдан я Эфиопиядан бертөкле ашлык белән килгән авыру күсләрдән күчкән дип фаразлана. Константинопольдә яшәүчеләрнең 66%-ын юк итә авыру. 14-нчы гасырда бубон чумасы кабат кабына. Башта Көнчыгышта, Кытайның Хэбэй провинциясендә 90% халыкны юк итә мәсәлән. Сәүдәгәрләр, сугышчылар аша күчә-күчә төрле илләргә тарала. Европага да килеп җитә.
Менә Карамул эпидемиясе аркасында хәзерге заманча тарихчыларның фикере буенча Алтын Урда дәүләте дә таркала. Чөнки анда инде менә 3 сәбәп була. Менә шу 3 сәбәпнең берсе иң зур йогынты ясаган, ул как раз Карамул эпидемиясе. Чөнки Карамул эпидемиясе ул зур икътисади яктан зур зыяннар китерә Алтын Урдага. Һәм шул дәүләт көчсә дигән вакытта Алтын Урда үзе таркалып бетә берничә кисәккә. Бездә инде менә Европа белән чагыштырсак, Карамул эпидемиясенең теге йогынталары буенча Европада 50% халык кырыла, Алтын Урдада примерно 10%. Но 10% не, чөнки безнең халык ул вакытта теге шәһәрләр белән шәһәр тормышы белән турыдан-туры бәйле булмаган була. Теге әле генә моны яланнан, теге авылдан күчкән кеше буларак, шуңа күрә Карамул эпидемиясе килгән вакытта алар шәһәрләрдән чыгып китәләр, качалар, именно шәһәр эчендә генә бөтен эпидемияның актив тарала. Шуңа күрә халык ухатлы кырылмай, 10% кеше үлә. Ләкин икътисади яктан ул бик зур зыян китерә. Кара үлем Европада кырган халык саны 200 миллионга җитә диелә кайбер чыганакларда. Карамул эпидемиясеннән соң Европада бик зур үзгәрешләр килә. Анда, мәсәлән, халыкның саны кәмегән аркасында анда шул икътисадта күп үзгәрешләр бар. Шул рабочий силаның хакы, то есть хезмәт хакы арта, чөнки халык әзәя теге эшләргә кеше булмый. Шул вакытта халыкның кешеләрнең рационы да үзгәрә. Менә шунардан соң халык бик күп ит ашый башлый, чөнки элеккеге күп басуларны эшкәртә алмайлар да. Теге авылдагы яшәгән кешеләр һәм анда малларны кертәләр, малларның саны арта, кеше күбрәк ит ашый башлый. То есть рационы да үзгәртә һәм шул вакытта ул теге католик ширкәүнең, католическая церковьнең дә халыкка карата ниндидер теге басымнарын, контролен тоже бик сыйклана. Сыйклана не, чөнки халык әзәя, ширкәгә уже әзрәк йөри башлый менә шул эпидемия вакытында һәм шул вакытта уже халык теге ширкәгә сузылмай, киресенчә ширкәү халыкны үз канатасына җыерга тырыша. Һәм шул вакытта инде халыкка ниндидер иреклекләр тудыра. Менә шул ирекләр аркасында инде как раз 16-нчы гасырда, 17-нче гасырда Европада шундый теге фәнни, техник инкыйлаб була, теге научно-техническая революция күтәрелеп китә. Кара үлем эпидемиясе тагын бер тапкыр 19-нчы гасырда кабына. 12 миллион кешенең гомерен өзә. Шушы эпидемия вакытында бактериолог Александр Ерсен чума таякчыгын ачыклый. Озакламый аңа каршы антибиотик үләп табалар. 16-нчы гасырда Мексикада билгесез аурудан 15 миллион кеше үлә, ә халык саны 22 миллион була ул вакытта. Какалицли дип атыйлар аны. Ацтекларның гомерен өзә ауру, әмма европалылар аны җиңел генә үткәрә. Ишәк инфекциясе булган дип саный галимнәр. Холера пандемиясының 7 тапкыр булганы билгеле. Беренчесе 1817 елда, соңгысы 1975-тә тәмамланган. Холера хәзердә ел сайын 3-5 миллион кешедә ачыкланып тора икән. Хәзер аңардан дәвалый алалар. Беренче бөтендөнья сугышы миллионлаган кешенең гомерен өзгән, әмма кешелек дөньясын тагын бер афәт көткән икән. Испанка. Аны якынча 550 миллион кеше йоктырган, ә үлгәннәр саны 50-дән 100 миллионга кадәр. 2014 елда кабынган Эбола эпидемиясын хәтерлисездер. ВИЧ-инфекция турында да онытырга ярамый. Миллионлаган кеше зарар күрә бүгенге көндә аңардан. Бу җирдә 1000 еллар буена без кешеләр генә түгел, бактерияләр, вируслар да яшәгәнен онытмавыбыз хәерле. Тарих шуны искәртә. Май айының 3-нче якшәмбесе дөньяда СПИД авыруыннан вафат булган кешеләрне искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Аның максаты әлеге проблемага игътибар юнәлтеп, кешеләрне ВИЧ-инфекциядан сакланырга өндәү. Шул уңайдан biz СПИДка каршы профилактика үзәге хезмәткәре, табиб-эпидемиолог Алсу Тимирханова белән телефон аша элемтәгә чыктык. Алсу ханым, хәерле көн, алло, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Алсу ханым, менә шушы проблема буенча Татарстанда хәзер ситуация ниндирәк? Саннар башка еллар белән чагыштырганда азракмы, күбрәкме? Татарстан Республикасында ВИЧ йогышы буенча тотрыклы эпидемиологик хәл күзәтелә. 30 апрельгә ВИЧ-инфекцияле 14537 кеше исәптә тора. Алдагы елларда кебек үк ВИЧ тапшыруның җинси юлы өстенлек итүче булып тора. Соңгы берничә елда Татарстан Республикасында ВИЧ йогышының кимү темпы күзәтелә. 2019 елны карасак инде ул кимү темпы 7,3% тәшкил итә. Менә бу өлкәдә яңа дарулар, яңа дәвалау ысуллары барлыкка килмәдеме?
Дәвалануга килгәндә, бүгенге көндә СПИД үзәгенең барлык пациентлары да антиретровирус терапиясе белән тәэмин ителгән. Бүгенге көндә барлык 3 матдәне үз эченә алган һәм бер тапкыр бирелә торган бер дару чарасы, үз эченә алган яки 3 төрле препаратны бер тапкыр кабул итү мөмкинлеге биргән препаратлар бар. Хәзер без препаратларны тәүлегенә бер тапкыр кабул итәргә кирәклеге турында зур нәтиҗә күрәбез. Шулай ук инде бүгенге көндә редукцияләнгән схемалар да бар. ВИЧ-инфекцияны дәвалауның төп кагыйдәләре ул вирусның 3 этапында эшли торган 3 төрле гамәлдәге матдә. Бүген узак вакыт дәвамында билгесез вирус йөкләнеше булган пациентларның редукцияләнгән схемалары һәм CD4 лимфоцит шиздән югарырак булган мондый пациентларга без ВИЧ йогышының сыйфатлы дәваларга мөмкинлек бирә торган 2 матдәне кабул итүне тәкъдим итә алабыз. Өченче моментта инде катнаш препаратлардан тыш хәзерге көндә инъекцион формалар клиник сынаулары уза. Без бу инъекцион формаларны көтеп калабыз чыкканын. Алсу ханым, профилактика нинди юнәлешләрдә алып барыла? Профилактик эш даими режимда алып барыла. Бу елны инде коронавирус йогышы буенча килеп туган эпидемиологик хәлне искә алып, ВИЧ-инфекцияны профилактикалау буенча чараларны без онлайн режимда вебинарлар форматында масса күләм мәгълүмат чаралары һәм социаль челтәрләр мөмкинлекләре аша үткәрә алабыз. СПИД үзәге бу елны «Я точно знаю» дигән яңа профилактик сайт эшен башлап җибәрде. Бу сайтта ВИЧ йогышы турында актуаль мәгълүмат, сораулар бирергә һәм СПИД үзәге белгечләренең эксперт бәялмәсен алырга мөмкин. Шулай ук бу яңа сайтта профилактика буенча буклетлар һәм видеороликлар карар алу мөмкинлеге тудырылган. Алсу ханым, менә ВИЧ инфекциясе булган кешегә яңа чир, таҗлы вирус, коронавирус нәрсәсе белән куркыныч? Яңа коронавирус инфекциясе барлык яш категория кешеләренә йоктырырга мөмкин. ВИЧ булган кешеләргә килгәндә инде вируска каршы терапияны кабул итмәгән пациентларда яңа коронавирус йогышы агрессиврак үтәргә мөмкин. Антиретровирусная терапия кабул итмәүче пациентларда иммунодефицит күзәтелә. Ул кеше иммунитеты йомшаруга китерә һәм шуңа күрә мондый кешеләрдә инде бу яңа вирус авыррак үтә. Менә ВИЧ гомерлек җәза булмасын өчен нинди шартларны үтәргә кирәк һәм андый диагноз куелган кешеләр ни дәрәҗәдә тулы канлы тормыш алып баралар? ВИЧ-инфекция хөкем карары булмасын өчен ВИЧ-инфекцияны иртә ачыклау максаты белән үз вакытында инде тикшерергә кирәк. ВИЧны вакытында ачыклаганда пациент вакытында исәпкә баса һәм тиешле дәвалануны ала. Дәвалаучы табибның барлык күрсәтмәләрен үтәгәндә, вакытында антиретровирусная терапияны кабул иткәндә, вирус бирелә һәм пациентның сәламәтлегенә һәм тормыш сыйфатына йогынты ясамый. ВИЧ-инфекцияле кешеләр тулы канлы тормыш рәвеше алып баралар, бәхетле гаиләләр коралар һәм дә инде сәламәт балалар алып кайталар. Бик зур рәхмәт сезгә шул кызыклы җавапларыгыз өчен. Эшегездә уңышлар телибез. Без инде якын арада әлегә авыруга каршы вакцина табылыр дигән өметтә калабыз. Кунагыбыз белән саубуллашабыз. Дөресрәге безнең телефон аша элемтәгә кергән кунагыбыз белән саубуллашабыз. Тапшырыбыз рекламадан соң үз эшен дәвам итәр. Милләттәшләребезнең тормышында нинди ирек үзгәрешләр, яңалыклар бар? Булар хакында гадәттәгечә Дәрья сәхифәсеннән белербез. Сүзне хезмәттәшебез Ләйсән Хуснуллинга бирәбез. Ләйсән, хәерле көн. Рәхим итегез. Рәхмәт, Илдар, Гөлназ. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. 12 майдан күп регионнарда эш атнасы башланса да, коронавирус чигенергә уйламыйм. Хәзер аеруча сакланырга, иммунитетны ныгытырга. Удмуртиядә авыруларга каршы торырга сәләтле витаминлы салат рецепты тәкъдим итәләр. Хәбәрчебез Назир Нагманов әлеге витаминлы салатның рецептын белеп кайтты. Чтобы от этой напасти как-то спастись, я придумал для себя легкий и довольно простой салат. Суган, сарамсак, кыяр, лимон һәм уксус. Алексей Кропычевтан салат рецепты әнә шундый гади. Бер савытта барлык мөһим витаминнар. Вот мы нарезали лучок
немножко разбиваем его. Вирус котырган вакытта витаминнарга бай салат һәр кешенең рационында булырга тиеш. Дөрес туклану рәвешен алып барган Алексей Кропачев ел дәвамында авырмыйм ди. Я сам, конечно, за чеснок. Ем его очень часто. Мин үзем күбрәк сарымсак яратам, аны еш ашыйм. Сарымсак ашаганга кызлар яратмас дип тә курыкмагыз. Сез яхшы кеше булсагыз, һичшиксез яратырлар ди Алексей. Продолжайте есть чеснок. Салат тагы да тәмлерәк булсын өчен Алексей аңа сельдь балыгы да сала. Селедочка придает вкус нашему противовирусному салатику. Сельдь балыгы безнең салатка аерым тәм бирә. Шуңа күрә мин аны гел салам ди Алексей. В мой салат. Мондый салат рецепты Алексей Кропачевка әти бабаларыннан калган. Суган, сарымсакны даими ашаган вакытта иммунитет ныгый, төрле вирусларга каршы тора ала дип саный ул. Урал аръягында, Сафакүл районында туган телем дигән конкурс узды. Бәйгене Курган өлкәсенең халык иҗаты һәм кино, Сафакүл авылы төрки телле халыкларның милли мәдәниятләре үзәге һәм Курган өлкәсе татарлары конгрессы оештырган. Быел конкурс беренче тапкыр онлайн форматта үткәрелде. Урал аръягы милли мәдәнияте проекты кысаларында конкурсантларның чыгышлары, видеолары социаль челтәрләрдә урнаштырылган иде. Катнашучылар арасында үз изоляциядә табиб, мәдәният хезмәткәре, пенсионер, укытучы бар. Ә без дәвам итеп Үзбәкстан якларына юл тотабыз. Хәбәрчебез Җиңү паркы буенча сәяхәт итәргә тәкъдим итә. Ташкент шәһәрендәге Мәхәббәт Җиңү паркының мәйданы 19 гектарга җитә. Паркның бизәлеше сугыш елларына хас итеп эшләнгән һәм берничә өлешкә бүленгән. Алар сугышның төрле этапларын чагылдыралар. Muhimi ko'zga tashlanib turadigan obyektlarimizdan bittasi bu Shon-sharaf muzeyi. Shon-sharaf muzeyida eng tepa qismida 15 ta haykal joylashtirilgan. 15 ta haykalda eng hammaga taniqli xalq qahramoni general Sobir Rahimov haykallari. Дан музеyining oskı qatında сугыш шары инсталляцияларын, Совет һәм немец солдатларының сынарын, хәрби техника һәм башка бик күп тарихи объектлар күрергә мөмкин. Бульвар буйлап сугышның һәр елына багышланган зур мемориаль китаплар урнаштырылган. Ә алардан ерак түгел үзенә бер юлы берничә сугыш символын туплаган дивар калкып тора. Yana ko'rsanglar bo'ladi mana bu divorimiz. Divorimiz juda ma'noga juda boy, chunki mana bu yerdan urilib kirayotgani bu nemetskiy tank. Bu yerdan chiqayotgani biz g'alaba qozonganimiz uchun shu SSR paytidagi o'sha tank, bizning tankimiz bo'ladi. Urush dahshatlaridan yana bittasiki o'sha o'qli, shu даже mana shu devorimizga ko'rib turibsizlar, o'qli teshib o'tgan. Bu ham o'sha urushchi qaysidir bir qo'rqinchli belgilardan bittasi hisoblanadi. Ныклык матхиясе дип аталган мемориал турында аерым сөйләп үтәсе килә. Ул гади үзбәк хатыны Зульфия Закирова хөрмәтенә куелган. Сугыш елларында аның 5 улы фронтка китеп, өйгә әйләнеп кайтмаган. Аларның 4-се өйләнгән иде. Шулай итеп Зульфия апа 4 килене белән бергә гомер итеп бу ачы югалту кайгысын бүлешеп яшәделәр. Bu tinchlikning ortida qancha odamlar qurbon bo'ldi. Buni har bir yoshlar bilishi kerak, chunki deganda bu tinchlik o'zidan o'z kelgan narsa emas. Men o'ylaymanki, bu tinchlikning qadriga yetishimiz kerak barchamiz va bu tinchlikni ardoqlab mana shunday go'zal bog'imizda sayr qilib, urush tarixiga sayr etishimiz kerak. Хәрби хәрәкәтләр зонасында блиндажлар, кыр кухнясын һәм хәтта атылган дошман танкы белән самолетын күрергә мөмкин. Шулай ук паркта тыл бүлеге, койгы һәм сагыш, җиңү шатлыгы һәм рәхмәт зоналары бар. Обязательно молодежь должна знать, что как наши деды воевали, как они в этом 41 до 45, как они тяжелые времена проходили, как за кусок хлеба, как на фронте все воевали, на заводах. Вот это все они должны знать. Үзбәкстанда Бөек Ватан сугышы геройларының каһарманлыкларын бер кашан да онытмаганнар. Бакыйлыкка күчкәннәрне хәтердә саклап, исән ветераннарны исә кайгыртып һәм хөрмәтләп яшәгәннәр. Узган атнада Мәскәү яшьләре уздырган чаралар хакында сөйләгән идек. Милли тормыш тукталарга уйламый. Яшьләр бик актив. Татарстан Республикасының тулы вәкаләтле вәкиле урынбасары Эмиль Фәйзуллин онлайн проектлар турында сүзенә дәвам итә. Тормыш гөрли алга таба бара. Билгеле күп кенә чаралар онлайн форматта үтә. Мәсәлән,
вәкиле каршысында эшләп баручы яшьләр советының әле төрле безнең чит илдә яшәүчеләр яшәгән якташларыбыз белән төрле кызыклы әңгәмәләр үтә. Аларны Instagram сәхифәсендә карап була. Мәсәлән, кичә Лондонда яшәгән Тимур Сиразиев белән кызык кына әңгәмә булды һәм барлык чараларны Тат яшьләре дигән сәхифәсендә карап була. Рәхмәт. Исән сау булыгыз, үзегезне саклагыз. Төркиядә нәшер ителүче «Кардәш каләмнәр» журналы укучыларына татар шагыйре Зиннур Мансуровның шигырьләрен тәкъдим иткән. Зиннур Мансуровның иҗаты журналының соңгы санында шигърият сәхифәсендә урын алган. Анда аның «Ай юлы», «Очар кошлар биеклегендә» дигән шигырьләре басылып чыккан. Аларны төрекчәгә төрек язучысы, Евразия язучылар берлеге әгъзасы Атаман Кәләбузан тәрҗемә иткән. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Көнегез уңышлыгына үтсен, Илдар Гөлназ. Рәхмәт Ләйсән, сезнең белән чәршәмбе көнне Дәрья сәхифәсендә күрешербез. Яңа гасыр телеканалы эфирын алга таба хәбәрләр чыгарылышы дәвам итәр. Хәерле көн, кадерле тамашачылар. Саумысыз, телевизор караучы милләттәшләребез, Манзара информацион музыкаль тапшыруы үзенең икенче эш сәгатен башлап җибәрә. Бүген 18 май, дүшәмбе. Бу минутларда безгә кушылган барлык тамашачыларыбызны ихластан сәламлыйбыз. Эшләрегез уңсын, юлларыгыз хәерле булсын. Каягына барсагыз да сезне яхшы күңелле һәм битлек кигән килештә елмаеп торган якты йөзле кешеләр каршы алсын. Авызларын күрмәсәгез дә күзләренә карагыз, чөнки елмайган күз ул һәрвакыт аерылып тора. Һәм әлбәттә инде ураза тотучылар игътибарына. Сәхәр бүген 1 сәгать 25 минутта тәмам һәм ифтар 19 сәгать 55 минутта керә. Кояш 3 сәгать 25 минутта чыга. Һиҗри ел исәбе буенча 1441 елның Рамазан ае һәм аның да 25 көне. Ул безнең дәвәтне әйткән сүзе булган, инде кешене йомыштан барып чыгарсаң, җома юлына кире барырсың дип әйткән сүзләрен, яни аны безгә еш кабатлап тора. Үзенчәлекле фото яратучыларга иллюзиялар музее һәм великан йортына килергә киңәш итәм. Бүген без тавык рулетын ясыйбыз. Аның эшлеге өчен шпинат, сыр алабыз, гарнир өчен карабыдай ананнан тыкмаш, яшелчәләр. Табиб һөнәренең никадәр мәртәбәле, җаваплы һәм батырлык таләп иткән һөнәр булуын соңгы айларда яхшы аңладык. Авыруны дәвалаганда кайчакта табибның үз гомеренә дә куркыныч яный. Моны белә торып, эшенә тугры калган табибларны кыю йөрәкле каһарманнар дияргә мөмкин. Һәм алар арасында хисчән, шигъри күңелле, музыкаль сәләткә ия булган шәхесләр дә юк түгел. Әнә шуларның берсе Әлки егете, Татарстан Республикасының ат казанган табибы Ирек әфәнде Билалов. Сугыш юллары дигән бер шигырен укып язасым килә. Җиңү көне үтеп китте, дуслар, бар халыкның олы бәйрәме. Сугыш ветеранын тәбрик итеп, бүләк иттек чәчәк бәйләме. Каһарманнар үзен аямыйча, сугышканнар орыш кырында. Бик күпләре шунда башын салган, бара-бара җиңү юлына. Ул җирләрдә инде иген үсә, тик сизелә сугыш узганы. Ул чакларга безне алып кайта яу кырының соры тузаны. Батыр солдат үзен аямыйча утка кергән, суга сикергән, иле өчен, газиз халкы өчен башын салган. Шунда жан биргән. Бу җирләрдә үскән чәчәкләрнең башлары гел түбән иелгән. Геройларга баш иегез дип, гүя өстән әмер бирелгән дип яза ул. Бөтен дөнья шау чәчәктә бүген. Табигатьнең гүзәл вакыты. Шушы матурлыкны күрү өчен иренмәче тапсын вакытны. Аппак чәчәк аткан алмагачлар, аппак шәлен япкан шумыртлар, үзәннәрне чәчәк исе баскан, күктә йөзә каурый болытлар. Шигырь язучы бу кеше үзе табиб. Ирек Билалов хәзер хастаханәдә җитәкче вазифасында. Әмма тыгыз эш вакытында да дөньяның матурлыгын күреп сакланырга җай таба. Безнең әтидә күпмедер шундый сәләт бар дип әйтерлек өчен төрле туйларда, төрле мәҗлесләрдә җыр буенча бер кемдә уза алмый. Нуртин абый җырлаган җырны каян уйлап бетерәсез, сез аны бер кая язылмаган бу дип шулай әйтеп куялар иде. Башта миңа игътибар итмәдем, аннан соң инде карыйм бу үзенә үзе шулай иҗат итеп теге җыр барышында шулай уйлап чыгара торган. Шуннан дип уйлыйм инде мин аны. Ирек әфәнде һөнәре буенча стоматолог. Теш табибына барырга күпләр шүрли бит.
Дәвалау гына түгел, табиб өчен кешене куркытмау һәм авырттырмау да мөһим диер әфәнде. Кішкене вакытта шәп кенә әйтеп төшәсез ул инде безнең. Төнлә йокламыйча, уянып, төрле хәлләргә калып, шактый үзәккә үткән проблема иде ул. Шуның өчен бәлки шулар тәреш булгандыр. Анда бит инде районда я бар, я юк, баштан я туры киләсен, я юк, шулай итеп шактый ул безнең зур проблема иде. Менә шушы хәлләрне сайладык. Аллага шөкер. Ул бит инде беренче чиратта кешенең матурлыгы, елмайып, кешенең тулы авызда тешләр белән елмаю, икенче яктан сәламәтнең башы дибез без аны. Ул чәйнәп, матур иттереп, йоткан ризык та башкача була, аның кешегә теге сөйләшкән вакытта тулы авыз белән ачып сөйләшүе дә, алар барысы да. Кеше өчен бик күп кешегә кирәкле һөнәр ул. И менә инде мин шактый еллар баштабый булып эшләдем, шушы вакытта алып барга туры килде стоматология буенча да хезмәтне. Күбрәк рәхмәтне ишетәем менә шушы үземнең стоматолог һөнәре буенча ярдәм иткән кешеләрдән. Табиб һөнәрен сайлауы халкындагы әти-әнисеннән күчкән ярдәмчелеккә бәйле булса, рифмлы җөмләләре дә кагазга беренче булып әти-әнисенә карата төзелгән икән. Безнең инде гомумән әти-әниләр шундыйрак, гел кешегә ярдәм итәргә, гел шулай хәлдән килгәнчә сүз белән, киңәш белән гел шулай өйрәтеп килделәр. Чөнки ул безнең дәвәтен әйткән сүзе булган, инде кешене йомыштан барып чыгарсаң, җомах юлына кире барырсың дип әйткән сүзләрен әни аны безгә еш кабатлап тора. Ярдәм итәм һәр көн кешеләргә, кайчак киңәш, кайчак дару белән. Сархау кешегә мин иң кирәге җылы караш, тәмле тел кирәген беләм. Сайлагансың икән бу һөнәрне. Тугры кал син биргән вәгъдәңә, белемеңне арттыр гомер буе, ярдәм ит син һәрбер бәндәгә. Табиб һөнәре белән шушы ук шигырь язу икесе иҗади нәрсәләр алар. Чөнки бүгенге көндә менә көннә килә кешегә анда 15-20-30 кеше килә, аларга иҗади караш кирәк. Аларга шундый стандарт караш белән кешене дәвалап булмый бүгенге көндә. Анда матур итеп сөйләргә дә кирәк, матур итеп хәленә керә белергә кирәк. Анда бер төрле белем тирәнлегендә булырга тиеш. Һәм кешенең күңеленә үтеп керү инде ул төп нәрсәләрдән берсе. Бүген халыкара музейлар көне. Әлеге бәйрәм инде 40 елдан артык үткәрелә. Һәм аны елдан-ел кызыклырак итеп оештыралар. Быел хәлләр әлбәттә бераз башкачарак. Күп чаралар онлайн форматка күчте. Һәм без дә сезгә бәйрәм уңайыннан Казанның кайбер үзенчәлекле музейларына онлайн экскурсия тәкъдим итәбез. Татарстанның халык язучысы Шәүкәт Абигалиев булай дип язып калдырган: "Өлкән кеше үз тормышының озынрак ягына, үткәннәргә ешрак кайта, күбрәк, озаграк урап йөри." Шуннан да адәм баласына үткәннәргә борылып карап ул бик тә хас, бигрәк тә гомер уртасына җиткәчтер. Әнә шуңа күрә дә музейлар безгә һәр чак ярдәмгә килә. Татарстан башкаласы музейлар буенча сәяхәт итү өчен популяр 10 шәһәр исемлегенә кергән. Барыбызга яхшы таныш Казан Кремле, Республиканың милли музее, сынлы сәнгать музее, язучылар хөрмәтенә ачылган күп санлы музейларга Казан халкы гына түгел, республика кунаклары да яратып йөри. Бүген кайбер үзенчәлекле музейларга сәяхәткә чакырам. Әле озак вакыт үтмәгән, әмма инде сагындырырга өлгергән 70-80 елларга кайтасыгыз килсәм, социалистик көнкүреш музеена юл тотыгыз. Монда СССР исемен горур йөртүче күп милләтле илнең ничек яшәгәнен экспонатлар сөйләп бирәчәк. Музей өчен бинада очраклы рәвештә сайланылмаган, монда 200 квадрат метрлы коммуналь квартира. Габдулла Тукай урамында кызыклы фән һәм техника йорты барлыгын белә идегезме? Интерактив фән үзәгендә балаларга гына түгел, сезгә дә кызык булачак. Монда техника, механика, оптика һәм башка фәннәрне өйрәнеп була. Фән менә шундый булырга тиеш тә инде. Кызыклы, мавыктыргыч, аңлаешлы. Үзенчәлекле фото яратучыларга иллюзиялар музее һәм великан йортына килергә киңәш итәм. Монда сез үзегезне лилипут итеп хис итәчәксез. Зур урындыклар, гигант кастрюльләр, шкаф хәтле язу дәфтәре. Музей өчен да тәэсир итәрлек. Бигрәк тә балаларга кызык булачак.
Күпләр инде бу музейда булырга өлгергәндер. Анда бик тәмле шәкшәк белән сыйлыйлар, хуш исле чәй эчерәләр. Чөнки бу шәкшәк музее. Париж коммунасы урамында урнашкан музей әле күптән түгел генә ачылды. Әмма инде күп кенә туристларны җәлеп итәргә өлгерде. Тагын бер бик кызыклы музей Казан Федераль университеты бинасында урнашкан. Ул Эверсман исемендәге зоологик музей. Монда амфибия төрләреннән алып кыргый үгезләргә кадәр бар. Шулай ук кызыл китапка кертелгән төрле хайваннар, җәнлекләр белән танышырга мөмкин. Ситиләрдә йөргәндә генә шундай бергә игътибар иттем. Менә милләттәшләребез кайсы гына илдә яшәсә дә милләт белән бәйле, үзебезнең татарлар белән бәйле һәр нәрсәне кадерләп саклый. Ул аш, сумы, ризыкмы, җырлармы, кассеталармы, милли тормышмы, һәрберсе алар өчен кадерле ядкар. Нәкъшулай. Америкада яшәүче күп төрле милләт вәкилләре арасында татарлар да аз түгел. Кайберләренең әби-бабайлары узган гасырда Төркия, Япония аша күчеп төпләнгән, соңгы елларда укырга барып шунда урнашып калганнар да аз түгел. Җир шарының икенче ягында яшәсәләр дә, алар гаиләләрендә милли рухны сакларга тырышалар. Интернет төрле челленджлар белән гөрләгән бу көннәрдә анда яшәүче татар кызлары милли ашларыбызны әзерләү буенча кызыклы челлендж оештырган. Афәрин кызларга искиткеч күңелле килеп чыккан. Инде аш су темасына бер кирип киткәч, аннан тиз генә чыгасы килми. Казанның танылган ашчыларыннан берсе Рамис Усманов ифтарга тавык рулеты әзерләргә өйрәтер. Чыннан да 17-16 сәгатьләр тирәсе ураза тотынасың, кич иткәч генә ашыйсы килә икән ул. Һәм нинди генә ризык та бик тәмле тоела. Сәмсез, бүген без тавык рулеты ясыйбыз. Аның эшлеге өчен шпинат, сыр алабыз, гарнир өчен
Карабыдай анынан тыкмаш, yeşilçeler. Tavuk tuşkасын эшкәртәбез, шулай итеп. Чүкеш ярдәмендә без аңа форма бирәбез, йомшартабыз. Пленка безгә тауык итен форма тутырга ярдәм итә. Хәзер итебезне эшлекләрен алабыз. Аның өчен безгә шпинат кирәк була и сыр. Хәзер итебезне тузлыйбыз, бер эшләйбез азрак кына. Шпинатны свежен алсак та була и катырылган алсак та була. Без хәзерге вакытта катырылган шпинатны алабыз. Хәзер без моңар форма бирәбез. Хәзер без рулетебезне печка куябыз. Аның өчен 200 градус 15 минут вакыт таләп ителә. Рулетебезне куйдык печкага. Хәзер без гарнир ясыйбыз. Яшелчәләр белән турыйбыз. Аның өчен безгә борыш кирәк була. 20-30 грамм. Таш кабак. Анда 20-30 грамм турыйбыз. Хәзер сельдерей алабыз. Сарымсак салабыз. Хәзер яшелчәләребезгә үзебез тыкмачыбызны салабыз. Тыкмачыбызга соя соус салабыз. Азрак кына. Гарнирыбыз әзер. Тавыгыбыз да әзер. Тавыгыбызны мичтән алабыз. Рулетебезне кисәбез дә табанга чыгарга әзерләйбез. Соусыбызга безнең петрушка, базилик, кедровая орешка, шуннан соң сыр керә, каты сырлардан и зәйтүн мае. Һәм бу безнең киптерелгән зәйтүннәр, шулар белән бизибез. Безнең ризыгыбыз әзер, ашларыгыз тәмле булсын. Алмагачлар чәчәк аткан көннәр булса да, бераз гына суытып җибәрде, ләкин табигатьтә һәр нәрсә үз вакытында. Чәчәк тә, яфрак та үз вакытында, җил дә вакытында исә, яңгыр да вакытында ява. Табигать үзенекен итә инде. Чыннан да язның хәзер иң матур вакыты, җиргә яшел хәтвә келәм җәелде. Шомыртлар, алмагачлар ак шәлләрен бөркәнде. Менә шушы күренешләрнең җанга никадәр рәхәтлек бирүен сүз белән генә аңлатуы да кыен. Татарстанның Чирмешән районында Тасырның 100 еллыгы уңайыннан 2000 төп карагай агачы утыртканнар. Табигатькә никадәр матур өлеш керткән безнең якташлар. Шәһәрдән качып Идел-Якам тирәсенә, күл буйларына чыксаң, урман ышыгында хәл җыйсаң, яшәү көчең артып китә. Барып ял итерлек матур урыннар туган якларыбызда җитәрлек. Татарстанда аеруча саклана торган табигый объект, тыюлыклар, милли паркларның саны 150-дән артык. Җәй саен 15-ен генә күреп кайтсаң да, 10 ел сәяхәт итәрлек маршрут төзергә мөмкин. Безнең эрага кадәр 3нче гасырда Шри-Ланкада эленә тирәлекне һәм кыргый табигатны саклау буенча беренче закон кабул ителгән. Нәкъ менә шул вакытны Михенталь дигән җирдә беренче табигый тыюлыкка нигез салына.
Россияда бірінші тыюлыққа негіз 1917 елдің 11 ғинварында Бурятия территориясында салана. Ул Баргуза тыюлығы. Соңырақ Әстерхан һәм Чиләбе өлкәсенең Илмен тыюлыклары барлыкка килә. Ең бірінші тыюлыкны оештыру өчен аның уникаль объект булырга тиеш. Икенчесе аның майданы. Майданы хайран зур булырга тиеш. Чөнки кичкенә генә майдан булса, аны сакларга кыенрак. Ул чакта инде анара зарар китерергә күбрәк була инде китерә зарар. И өченчесе төрле табигать зоналарында урнашырга тиеш ул. Татарстанда бердән-бер тыюлык Идел-Кама табигый биосфера тыюлыгы нәкъ менә шундый уникаль урында урнашкан. Тыюлык 60 елдан оештырылган, 2 территориясы аның бар, 2 өлеше дип әйтгәндә, бер өлеше менә безнең Казан тирәсендәге райский участогы һәм аның икенче өлеше Лаиш районында, ул Кама елга буйларында оештырылган. Алар үзенең әһәмияте буенча да аерылып тора, хотя бер территория ул, бер заповедник, бер тыюлык. Лаиш районындагысында анда күбесенчә безнең Сухрида су тирәсендә яшәүче кошларны саклап торабыз инде. Бөтен экосистемаларны саклана, кошлар гына түгел, башка хайваннарны да. Раифада булганда, Раифны алсак, Раифада анда күбесенчә урман экосистемалары саклана. Тыюлыкларда биек таулары, чиста елгалары, матур күлләре белән беренче халәтендә сакланган табигатны күрергә була. Һәрбер тыюлыкта хайваннар һәм үсемлекләр дөньясында сирәк очрый торган җәнлекләр һәм үсемлек төрләрен саклау буенча эш алып барыла. Ул тыюлыклар нәрсә өчен кирәк? Иң беренче аларның әһәмияте нәрсәдә? Алар безнең өчен, безнең киләчәк буыннар өчен саклап тора безнең табигатьтән матурлыгын. Иң кыймматлы, иң уникаль табигать объектлар, алар бөтенесе дә тыюлыкларда саклана. Татарстанда тыюлык булып исәпләнмәгән, әмма саклауга мохтаҗ уникаль табигый зоналар байтак. Алар арасында Аккош күле, Зәңгәр күлләр системасы, Түбән Кама милли паркы, Кама һәм Ширмешән елгасы территориялары һәм башка табигать һәйкәлләре исемен алган территориялар бар. Бүген Балтик диңгезе флоты көне икәнне дә искә төшерик. Илебезнең көнбатыш акваторияләрен, сулыкларының иминлеген нәкъ менә безнең егетләр шунда саклый. Андреев әләме астында үзләренең ата-бабаларына килгән изге бурычларын үтиләр. Хәрби хезмәтне корабларда үткән ир-егетләр диңгезне сагынамы, юкмы, барысы өчен дә төгәл җавап биреп булмый. Шулай да диңгез дулкыннарын кулачлап бер йөзгән кеше аны мәңге онытмый, күңеле белән һаман шунда омтыла. Быелгы җәйдә ерак диңгезләргә барып ял итәргә җай чыгармы, юкмы, әлегә билгесез. Шуңа күрә видеоязма кара булса да хыялланып алык. Җир шарында барлыгы 63 диңгез бар, шуларның 15-е Россия ярларын юа. Әйдәгез аларны бергәләп саныйк. Балтик, Кара, Азов, Баренц, Карс, Көньяк Сибир, Чукот, Беринг, Охот, Шантар, Лаптевлар һәм Япон диңгезләре. Һәрберсендә экспедицияләр, фәнни тикшерүләр алып барылган. Шуңа карамастан диңгез океаннарыбыз тулысынча өйрәнелмәгән. Йөзләгәнчә, меңләгәнчә километр тирәнлектә ниләр булганын тәгаен әйтеп булмый. Җир шарында иң беренче диңгез һәм океаннар хасил була. Тере организмнар 3 миллиард ел узгач кына барлыкка килгән. Чагыштыру өчен, кешелек дөньясының килеп чыгышы 400 миллион ел белән генә исәпләнелә. Әмма 5 миллион ел элек урта диңгез урынында куе урман булган. Әмма Атлантик диңгезнең суы артуы Гибралтар бугазы аша ташуга китерә. Нәтиҗәдә 2 ел эчендә өр-яңа диңгез хасил була. Кара диңгез төбендә тере организмнар яшәми һәм яшәмәгәндә. Бу гадәттән тыш хәл биредә күкертле водородның нормадан артык булуы белән аңлатыла. 2000 елны француз археологы диңгез төбендә югалган шәһәр калдыкларын таба. Ул борынгы Греция территориясендә урнашкан Гераклеон. Легенда буенча әлеге шәһәргә сылу Елена сөйгәне Парис белән ире Менелайдан кача. Диңгезләребез тирән, анда тагын әллә нинди серләр яшеренгәндер. Ә су асты дөньясы үзе бер мөгъҗиза. Аны киләчәк буыннарга да саклап калсак иде.
18 май Кырым халкы күңелендә тирән яра калдырган көн. 1944 елның бу көнендә Кырым татарларын нахакка гаепләп яшәгән җирләреннән депортациялиләр. 200 меңләп кешене, якынча 47 мең гаиләне туган нигезеннән айырып, эшелоннар белән коточкыч шартларда Урта Азиягә һәм башка кайбер төбәкләргә озаталар. Юлда күп кешенең гомере өзелә. Бу ялган сәяси гаепләүләр Кырым татарларынан 1967 елда гына алына. Аларның конституцион хокуклары торгызыла. Әмма туган җирләренә әле тиз генә әйләнеп кайта алмыйлар һәм ансы да бик сирәкләргә генә насыйп була. Шуннан да кардәш халкыбыз үзенең әлеге әрнүләрен җырларына салган. Әнә шундыйларның берсе: "Мин бу өйдә тора алмадым, яшьлегемә туя алмадым. Назлы гүзәл ватаным син, әй гүзәл Кырым." Әнә шулай дип өзгәләнеп җырлыйлар алар. Кырым татарлары белән безне инде шактый еллар Сөембикә варислары дигән уртак проект берләштерә. Аның хакында тулырак алдагы видеоязмада. 1999 ел була ул. Татарлар Кырымга җыела. Тирән тамырларга тоташып, киләчәккә бергә атлар өчен. 1999 елда Газада Сафиуллина Сөембикә варислары фестивален оештыра. Инде 20 ел вакыт узган. Быел бу датаны Казанда билгеләп үтәргә җыеналар. Ә хәзер шул фестивальнең якты мизгелләрен искә алыйк. Bütün dünya balaları barşağızda, aş yalangaç bulsağız da, arsağız da. Siz tınlağız bizden tatar balaların, sizge diyen tilekleri barallarının. Şunu jırlap, şehir buylap barabız. Onda deniz yarında var, hani tege heykel salıngan, deportasiyalangan tatarlar, Kırım tatarlarına bağışlangan, anda onlar көп kişi үлгән, şuların isim familiyalar yazıp koyulgan şunday bir heykel var. Hem şunda anda yazılgan: "Sen olmasan ni yaltı var, ni deniz var, ni ada. Sen olmasan gaziz halkım, niye kirek bu dünya?" Şundan bu Baybulat şiir söyley, Mərsiyəni. Тақташының мәрсиясен, аны анда тағын әлі Құр'аннан сүзләріне кіртіп иткәннәр алар, ясаганнар, аны тулландырып, шундай иттіріп уланы, камил шундай матур иттереп ясаган, һәм уландарса: "Сіз қайда идегез? Менә бу сарайлар, алтын сарайлар җимерелде, булар җимерелгәндә батырлар үлде, батырлар үлгәндә, сез кайда идегез?" дип нашат иттереп әйтәйме? Анда түзәрлек түгел. Җыр бию фестивале генә түгел, гыйлем фестивале дә ул. Анда катнашучы балалар остазлардан тарихыбыз, сәнгатебез буенча белем дә алган. Мин әле бала буларак Сөембикә варислары фестивалендә катнашучы буларак бардым Кырымга. Сөембикә варислары фестивале миңа калса бик уникаль проект. Андый проектлар менә бүгенге көндә юк. Bütün dünyada сибилеп яшәүче, сәләтле татар балаларын берләштерүче фестиваль булды ул. Һәм әлбәттә, әлеге хатирәләрне менә искә төшерсәң, шуннан да искиткеч фестиваль булды. Һәм дөресен әйткәндә, бүгенге көндә дә менә шул елларда катнашучылар белән без элемтәдә, алар инде бүгенге көндә күбесе шундый мәшһүр җырчылар булып беттеләр, күренекле сәнгать эшлеклеләре, атказанган артистлар. Һәм инде бу там бер кат шушы фестивальнең дәрәҗәсе турында әйтә. Иң беренче сүзем булды: хөсетлек хисен без монда җиңәргә тиеш. Менә хөсетлек хисе ул һәр кешедә дә бар. Әмма ләкин нәрсәдән ул килә? Мин шуны аңлаттым балаларга. Хөсетлек хисе килә тар күңеллектән. Тар күңелле була кем? Кем үзенең кем икәнен белми, аның талантының Алладан икәнен белми. Талант бит ул Алладан. Ул берәүгә менә мондый талант бирә, башка кешегә мондый бирә. Берәүгә бу өлкәдә, берәүгә бер өлкәдә, төрле кешегә һәм бөтен кешедә дә талант бар. Мәгълүм ки, ул бит инде анда Кырымда Сөембикә варислары дигән фестиваль үткәрә башлаган иде. Ул шактый еллар барды да, кызганыч хәзер юк. Әлбәттә, аңа ярдәм итәргә кирәктер дип уйлыйм Татарстан хөкүмәте дә, чөнки талантлы балаларны фестивале Кырымга алып бару, анда Кырым татарлары безнең кардәшләр белән аралаштыру, ул әлбәттә бик зур эш. Чыннан да, Сөембикә варислары фестивале бүген аеруча актуаль булыр иде. Хәер, татулык, дуслык, үз тарихыңны белүнең кайчан актуаль булмаганы барсың.
Без бүгінгі тапшыруның алып баручылары Илдар Қиям һәм Гөлназ Рахматуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Рамазан айын игелекле гамәлләр белән дәвам итик. Күңелләрегез тыныч, юлларыгыз уң булсын. Бүгенге чыгарылышны Ибн Хаттаб хикмәтләренең берсе белән төгәлисем килә. Кырыслык күрсәтмичә көчле бул, зәгыйфлек күрсәтмичә йомшак бул дигән ул. Рамазан айында изге гамәлләр эшләп калырга ашыгыйк. Исән-имин булыгыз.